12 apreldan 14-на kadar Respublikada butun Rossiya komanda shtab öğrenүүләре уза. Сценарий буенча 13 aprelda Бердәм шәһәр диспетчерлык хезмәтенә елгада су күтәрелү нәтиҗәсендә торак йортлар су астында калу куркынышы турында хәбәр килеп ирешә. Урынга санаулы минутлар эчендә тиешле хезмәтләр килеп җитә. Данные учения помогают нам выявлять какие-то недостатки, соответственно, сразу решать какие-то моменты на местах и делать соответствующие выводы. Ашыгыч хезмәтләр алдында халыкны өйләреннән чыгару, транспорт йөрешен тәэмин итү, су сыйфатын контрольдә тоту бурычлары куелды. Ашыгыч ярдәм хезмәте янгын сүндерүчеләр, зыян күрүчеләргә азык-төлек, кием таратучылар да килгән иде. Зәй районына куркыныч су басулар янамый, тик шулай да әзерлек булырга тиеш ди белгечләр. Заинский муниципальный район в зону такого масштабного половодья не подпадает, никогда не подпадал. И даже если какие-то моменты будут возникать, силы и средства у нас всегда в готове и всегда готовы выехать своевременно для устранения всех последствий ЧС, ну и, соответственно, ее ликвидации. Мондый төр өйрәнүләрне уздыру аеруча кирәк, чөнки һәркем гадәттән тыш хәлләргә әзер торырга тиеш. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.